түзәрсеңме? Жан сызлауға түзә алырсыңмы? Түзәрсіңме, йоқың кірмәсә? Бір шу хәсрәт сине чолгаганда, шыдап яшәрсеңме, гүргәчә? Йөрәгеңнең давылларын басып, үтәрсеңме айлар, елларны? Үксеп, шашып, елыйсың килгәндә, табарсыңмы җырларны? Яши алырсыңмы син килешеп? Дөреслекне әгәр тапмасаң, үз фикерең җуеп, аңламыйча башкаларга кушылып атласаң, ятка охшар өчен ватып җимереп үтәрсеңме таптап телеңне? Кыйблаң онытып, кеше эзләреннән алырсыңмы белемне? Сорауларга җавап табарсыңмы? Намазлыкка аяк басмасаң, эчке дөньяң сифатланыр микән? Иманын җыйганны якласаң, сызлаган җанга тик Коръән дәва. Анда хаклык, анда кичерү. Гыйлем җыеп, акыл әйдәп барса, киткән чакка калмас үкенү. Рәхмәт.